сезнең татар гимназиясында, татар мәктәбендә укыдымы? Менә монсы да бик кызыклы факторларның берсе дип уйлыйм. Минем улым татар мәктәбен бетермәде. Ул Совет районы 171-нче мәктәпнең рус мәктәбендә ул безгә рус классын бетерде. Менә тагы шуны да әйтәсем килә. Ул безнең менә күп кешеләр балаларны тәрбияләгәндә ничектер җәмгыятькә, мәктәпкә генә салыну дигән әйбер бар бит. Шулай бит инде. Менә безнең җәмгыятьтә куелмаган бу мәсьәлә, мәктәптә куелмаган дип. Менә мин үземнең тәҗрибәмнән чыгып, балаларымны тәрбияләү тәҗрибәсеннән чыгып шуны әйтә алам. Беренче чиратта бу балада милли үз аңны тәрбияләү гаиләдән башланадыр дип уйлыйм. Чөнки мин улымның да менә шушы татар телен яхшы белүен инде гаиләдән күрәм дим. Чөнки менә чагыштырып карасам, минем күршемнең баласы татар гимназиясында укый, әйбәт. Ул минем улым белән русча сөйләшә. Минем улым рус мәктәбен бетерсә дә татарча сөйләшә. Менә шундый кызыклы фактларга игътибар итсәң, чыннан да тагы бер кат уйлыйсың, гаиләдән башланадыр дип. Чөнки безнең гаиләдә бары тик без татарча гына сөйләшәбез инде. Сезнең күршегезнең әлеге егетнең әнисе сезнең шикелле шундый татар өлкәсендә эшли торган галимә түгелдер, бәлки шуңадыр инде монда, әйме? Сезнең гаиләдә Галимә. Менә ул шундый кызыклы ниләр бар безнең. Парадокс дияргә дә Әйе, татар җанлы ата-аналарның да балалары кайвакытта татарча сөйләшми инде менә. Мин инде аның менә шушылай тәрбияләргә кирәк дип тә әйтә алмыйм инде. Бу сезнең табигый инде менә гаиләгездә. Табигый дисәң дә аның сәбәпләрен эзләп буладыр. Чөнки ул барыбер ничектер ата-анадан үрнәк алып яши бит инде ул бала. Әйбәт, ул менә мин кичкенәдән инде безнең өйдә татар каналларын тыңлау, татар радиосын тыңлау, телевизор карбызсак инде безнең татар каналларын тыңлау, ул татар җырларын тыңлыйбыз. Ул инде кичкенәдән баланың ничектер күңеленә шушы әйбер керә, салына барадыр инде. Сеңеп бара. Аны инде көчләп балага тагып булмый. Шулай бит. Ул һәрбер татар гаиләсенең бурычы дип әйтәм. Менә бездә татар милли бәйрәмнәрен барыбер без инде бәйрәм итәбез дип әйтим. Һәм аның милли йолаларны үтибез. Шулай бит. Милли ризыкларны пешерәбез балаларга. Ул һәрберсе балага сеңеп бара бит инде. Шулай милли киемнәр дә инде барыбер киергә нитәбез, тырышабыз. Әле менә тагы бер кызыклы бер фактка тукталып китәм. Бер көнне менә минем кызым 6нчы класста укый. Ул шушы мәктәптә татар классында укый инде. Татар теленнән әзерләнә дәрескә. Һәм бер әсәрне укый. Менә хәзер генә исемә төшереп әйтә алмыйм нинди әсәр икәнен. Ул шундый итеп менә әнинең ашарга пешерүен, шундый алакычлар бәйләп, шундый матур итеп укый. Мин сизеп алдым кызымның шундый бирелеп укуын, тәмләп, иченә кереп укуын сизеп алдым да кызымны туктатып сорыйм да. Кызым, әйтәм, сиңа бик ошый ахрысы бу әсәр дим. Әни ди, чөнки бу әсәрдә мин ди үзебезнең гаиләне күрәм ди. Шулай бит. Ул гаиләдә дә әни кызга шуртик киеп, чәчен туздырып, алакыш бәйләмичә токмаш кисеп жүрсә, ул баланың күңеленә бу әсәрдәге әни күз алдына килми бит. Шулай бит. Һәрбер бала ничектер шушы мөхиттә үссә, ул аны шушы әдәбияттәге шушы геройларны да якын итә, ул анда үзен күрә. Шуңа күрә аннары тагы сорай бирдем, кызым, әйтәм, син рус ниләрен, әсәрләрен яратып укыйсыңмы, әллә татарнымы ди. Менә дөресен әйтәм, татарны дип әйтте, чөнки аңа татар мөхите якын. Мин инде шул яктан нәтиҗә ясыйм инде мин. Иң зур бәхет дип саныйм. Әйе, минем өчен бу инде кызымның шушындый мин аны тәрбияли алганмын икән, татар әсәрләрендә мәхәббәт уята алганмын икән, инде ул мин өчен бик күңелле һәм бик шатмы. Һәм шуңа күрә тагы бер кан әйтәм, ул гаиләдә тырышсак иде, балаларны милли үзаңлы итеп, милләтебезгә мәхәббәт уята алсак иде, җәмгыятькә һәм мәктәпкә генә ышанып ятмасак иде дим. Шулай, балаңны күпме генә тәрбияләсәң дә, ул барыбер синең үзеңә ошаячак дип әйтәләр бит инде, әйме, гаиләләр. Нәкъ менә инде сезнең балаларыгыз нәкъ менә сезгә ошаган диесем килә минем. Һәм дөрестән дә менә бу халык санын исәпкә алу сентябрьдә үткәрелә, бик зур чара, ләкин анда мин татар дип ничектер менә кушканга гына яки механик рәвештә генә дә куярга була име, шушы билгене инде, мин татар дип язылырга. Бу да әлбәттә бик мөһим. Ул безнең җаныбызда инде нинди генә телдә сөйләшсәк тә, беркемне дә гаепләп тә булмый име. Аның бит әле чоры да, аның заманы да, барсы да бергә укмашкан хәзер. Ләкин инде менә асылында сезнең шикелле менә шулай татар булу, ансы инде тагын да мөһимрәк дип саныйм әле мин аны. Аннары тагы бер мәсьәләгә тукталып китәсем килә. Менә без инде шушы авылга да кайтып йөрибез бит инде. Аның да тәэсире бардыр инде балаларга. Но менә мине иң борчыган әйбер бүгенге көндә, әйме, авылда балалар русча сөйләшә. Менә мин бу сорауга җавап бүгенге көнгә кадәр таба алмыйм. Менә туганыбызның баласы белән дә минем кайткач, кызым
русча сөйләшергә күчә. Ул инде ата-анадан торамый, инде ул авылдагы ата-ананың борчылуымы инде ул менә шәһәргә китәрдә балам русча белмәс, укырга керә алмас дигән сәбәп микән? Әллә инде шушы бүгенге көндәге шушы интернет челтәрләрендә балаларыбызның тәрбияләнүенең йогынтысы микән? Бу глобальләшү дип саныйм инде мин моны үзем. Ул безнең трагедия дияргә дә мөмкин. Трагедия. Шөпшен татар авылында ничек инде Әйе, менә авылларда да без телебезне саклый алмый калсак, бик кызганыч. Шулай. Шуңа күрә җаваплылык һәрберебездә, бигрәк тә инде сезнең шикелле шундый галим кешеләрендә, һәм инде сез үзегезнең асылыгыз белән, чынбарлыгыз белән, үзегезнең балаларыгыз мисалында, шушы безнең татарлыгыбызны саклаучы һәм аны кадерләүче шәхес безнең Олпат, кадерле кешебез. Менә дөрестән дә кызганычка каршы милләт дип сөйләп тә, ләкин инде минбәрдән төшкәннән соң үзләренең балалары белән телефон аша булсынмы, очрашкач булсынмы, рус теленә күчеп сөйләшүчеләрне очратырга була һәм аларны ничектер күргәчтен күңелдән ниндидер бер әрнү уяна, аларга ышанмаулык уяна. Бу бит инде икейөзлелектә бер караганда, әйме, милләт каршында, Аллаһ Тәгалә каршында. Моны да истә тотсыннар иде ул кешеләр, шулай бит. Шулай. Чөнки яшьләрне, балаларыбызны тәрбияләү үзебездән башланырга тиеш. Беренче чиратта үзебезнең милли үз аңыбыз булырга тиеш. Үзебезнең милли үз аңыбыз булмаган килеш без балаларыбызны тәрбияли алмыйбыз. Шулай. Һәм бу җаваплылык инде һәрберебездә, әйтүемчә, безнең сентябрь аенда билгеләп зур чара оеша, ул үткәрелә, ул да булса халык санын исәпкә алу. Инде менә бу уңайдан сез үзегезнең фикерләрегезне минемчә дәлилләп әйттегез. Узган вакытларда сез катнаша идегезме? Хәтерлисезме менә бала чагында шушы халык санын исәпкә алу вакыйгаларын? Ул вакытларда ул мөһим идеме шул кадәр? Ул 10 ел саен үткәрелеп килә инде әлбәттә. Ул һәрбер исәпкә алу вакытында мөһимдер дип уйлыйм инде ул. Һәр бу нигә мәсьәләләргә без һәр вакыт җаваплы булырга тиеш. Ул вакытта инде элегрәк инде ул бәлки кичкенәрәк булганмындыр инде ул без үзебездә, мин үзем дә миндә милли үз аң тәрбияләнгән икән, мин әти-әниемә рәхмәтлемен. Чөнки мин инде башка үземне башка милләт итеп яздыруны башыма да килмәгән инде ул. Без шулай гаиләдә шулай тәрбияләнгән булганбыз һәм инде мин аны шушы үземнең балаларыма да җиткерергә тырышам инде шушы тәрбия чарасы.